Исәмсез хөрмәтле ТМТV каналының тугры тамашачысы. Музыкаль бейклек тапшыруында сезне сәламлим мин Ранил Нуриев. Бүгенге тапшыруыбызның темасы якты, матур бәйрәмнәрнең берсе әниләр көненә багышланган. ТМТV командасы һәм шәхсән мин үзем барлык әниләрне шушы изге, җылы хисләргә бай булган бәйрәм белән тәбриклибез. Бары тик бәхеттә, тынычлыкта һәм рәхәттә гомер итегез. Сез безнең иң кирәк һәм иң якын кешеләребез. Изге теләкләребез һәм бүләкләребез дә бары тик сезнең өчен. Музыкаль бейклек резидентлары әниләре өчен нинди бүләк сайлый һәм гомумән алар бу көнне ничек бәйрәм итәләр? Барысын да алдагы минутларда белербез. Илсия Бәдретдинова әниләр көнен бик ярата. Җырчының улы бик яхшы рәсемнәр ясый икән. Шуңа да ул әнисенә һәр бәйрәмгә бүләккә үзе ясаган рәсемен бүләк итә. Ә бит үз кулларың белән ясалган бүләк иң кадерлесе була. Кызганычка каршы бүген Илсиянең торып баз җыры тапшыру кысаларында соңгы тапкыр яңгырый. Илсияне дә әниләр көне белән чын күңелдән тәбриклибез һәм янәдән хит парадыбызда көтеп калабыз. Siltese yakın dostlar, o yığıldı durması diye. Şatlansalar düşmanların bulması diye. Ümitin üsse tuğanlar, o bizniki tügeli diye. Söygen keşen kitse ol taş köngeli deyip. Var kişinne jayap tarabas, bir yığılıp durgan yığılmaz. Alga atla birgine kilimi jirge yaz. Var kişinne jayap tarabas, Достар, хәзер музыкаль бейеклектә премьера. Бер дә икеләнмичә әйтә алам. Акшымыртта ак сирин җырын бик күпләрегез белә. Халыкта бу җыр бик яратылды һәм бүген ул безнең хит парадта. Каршы алыгыз, дуслар, Ришат Фазлиәхмәтов. Бакчаларда мин йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Бак чәчәк аткан шымыр, шау чәчәктә ак сирин. Ак шымыртта ак сирин, кайсын мин сиңа бирим. Ак шымыртта ак сирингә мин гашык булып йөрим. Ак шымыртта мин гашык булып йөрим. Урамнарда мин йөрим, мин һаман сине эзлим. Вакыт үтсә дә сизмим, бер минутка да түзмим. Ак шымыртта ак сирин, мин һаман сине эзлим. Ак шымыртта ак сирингә мин гашык булып йөрим. Ак шымыртта ак сирин, мин һаман сине эзлим. Ак шымыртта ак сирингә мин гашык булып йөрим. Чәчәкләр кулымда,
Tıram senin yolunda Neler iken oyunda Kimler iken koyununda Akşamırtta akı serin Ayşan yanına gelin Akşamırtta yak seringe Min gaşık bulup yerim Akşamırtta akı serin Ayşan yanına gelin Akşamırtta yak seringe Min gaşık bulup yerim Akşamırtta yak seringe Min gaşık bulup yerim Min gaşık bulup yerim Min gaşık bulup yerim Әнвәр Нургалиев әниләр көнен кирәкле бәйрәм дип саный. Моңа өстәп әтиләр бәйрәменең күптән түгел генә барлыкка килүенә үпкәләп йөри икән. Эстрада әтиләргә карата җырлар аз, гомумән әтиләргә игътибар җитми ди ул. Димәк, без киләчәктә Әнвәрдән әтиләргә багышланган җыр көтеп калабыз. Ә бүгенгә ул соң дисем икән җыры белән 9нчы урында. Ötse yıllar dizilip sofkan Yürek hamanda seni yaratan Atlarda yürümey haberin kilmey İki arada tiren kar yatan İki arada tiren kar yatan Yürek hamanda seni yaratan İki arada tiren kar yatan Yürek hamanda seni yaratan Bilmem kim bilen ömür itesen Tükenesindir o bit min tügel Minde gül sine sağınam şolay İkinci yarım sina ting tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel İkinci yarım sina ting tügel Tükenesindir o bit min tügel Şörbelen sina selamlar yollayım Tınlıysan miken, tınlıysan miken Uylamay kalgan bir günüm de yok Son diysen miken, son diysen miken Uylamay kalgan bir günüm de yok Son diysen miken, son diysen miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tınlıysan miken, tınlıysan miken Uylamay kalgan bir günüm de yok Son diysen miken, son diysen miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tınlıysan miken, tınlıysan miken Uylamay kalgan bir günüm de yok Son diysen miken, son diysen miken Şörbelen sina selamlar yollayım Tınlıysan miken, son diysen miken
Хит парадыбызның киләсе җырчысы Айрат Сафин әниләр көне кайчан билгеләп үтелүен төгәл белми. Шуңа да бу көнне әллә ни зурлап үткәрми. Тик Айратның әнисе бу көнне бүләксез кала дип уйлый күрмәгез. Әңгәмә барышында ул әнисен бик каты яратуын әйтте. Әниемә кайчан телим шул вакытта чәчәкләр бүләк итәм, теләгән бар әйберен дә алып бирәм ди Айрат Сафин. Sağınıdım avılım önüm yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buylatıp koytkanı da uylanıp Yeşlikke koytkanı kükü bulamı Sağınıdım avılımın kırlar Turgaylı kimbası yılları Şu yıllar ızganı da Turgayşın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Şu yıllar ızganı da Turgayşın sızganı da Hatırlıyım yaşlığım yılları Sağınıdım avılımın küller Bederek dalı yılgeni kül yarı Sanduğaş sayrağaş Küngülge mıntılıgaş İske olam yaştığım tonları Sanduğaş sayrağaş Küngülge mıntılıgaş İske olam yaştığım tonları Sağınam avılımın Yaşlıkta ıskalıgan jileri Aytkanı da üzüleyim üzülemi düzümeyim Yaşlıkının tabılmaz izleri Aytkanı da üzüleyim üzülemi düzümeyim Yaşlıkının tabılmaz izleri Sağınıdım avılımın Yemyeşil şiremeli uğramı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanır Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Şu uğramı buyladı Koytkanı da uylanır Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı Татар эстрадасы белән кызыксынучы һәм аны яратучы Илмира Нагыймованың күптән түгел генә әни булганын беләдер. Шуңа да Илмира әлеге бәйрәмне тулы хокукта әни буларак үткәрә ала. Әлегә Илмираның нәни кызы бүләкләр тапшырмаса да, үзенең яңа ачышлары белән ул аны гел шатландырып тора.
çiçek ata bit bakışamda Kilem onun yanlarına Yüreğimni bit aşarığa Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Kiyermen appak gülümek Ok vəğdələrgə deylenip Yaşasın məngə par yürek Okolum ağaç, okolaştay Şeşekləri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Olam ağaçım, inlerini Koşup sina sığınam Hayırlı yol dile tevgi Adımım gümür yolundan Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Okolum ağaç, okolaştay Şeşekleri bik hoş isli Yazgı jillerde pışıldap Bəxtli bul bitisli Хит-парадыбызның 6-нчы урынында бүген Артур Марат дуэты. Әниләр көне егетләр өчен бик якты бәйрәм. Әниләрне көн сайын сөендереп торырга кирәк. Алардан да ныграк безнең өчен борчылучы, яратучы кеше башка юк һәм булмаячак. Бәйрәмнәрдә генә түгел, әниләргә көн сайын игътибарлы булырга кирәк ди Артур белән Марат. Шулай ук егетләр әниләр бәйрәмендә тормыш иптәшләрен дә бүләксез калдырмыйлар. Əgər mini Zəbzəngər kukkə qara Sin yaşagən yoqqa taba Oq
Akışlar şöp bara Ligeytele mahabbette Akışlarga dingemebez Dingigenebez akış bulısın Bezinin şartlı bilgeliz Özlersin sin akışlarını Süyüğünü saklasa Tik kaygırma zenger gökten Akışlarını tapmasa Olarının bit ömürleri Zenger gökte beylengen Hükmü akışının ömürü Ak bulup kaylengen Bik sağınsan ak bulutlar Kurener akış bular Ak mamıklar var idi Aşırıdır akış bular Kar bürtükler bürtükleri aldığında Bütünüp yürürler Andan gözü yaşlarım ulup Kirpegin derler Kirpegin Hit paradımızның 5-ші орнында келші жыры білән 3 бала анасы Гүзәл Уразова. Ул бу көнне 4 бүләктән дә ким алмый икән. Берсен тормыш иптәше Илдар, өчесен балалары бүләк итә. Балаларымның бүләкләрен бик кызыксынып көтеп алам. Ләкин бүләктән бигрәк балаларымның сау-сәламәт, тәүфыйклы булып үселәре бик мөһим ди Гүзәл Уразова. Ошрағансың біргенім Бәхет бүләк итәргә Ашып күңел
Гүлназ Сылтанова бүген хит парадыбызның 4-нче урынында. Җырчы безнең тапшыру аркылы апа-сеңелләрен, дус-ишләрен, әниләр көне белән котлап, матур җылы теләкләрен җиткерә. Гүлназның үзен шушы бәйрәм көнне кызы ел сайын төрле бүләкләр белән сөендереп тора. Ничек кенә баналь яңгырамасын, кулдан эшләнгән әйбер дөрестән дә кадерле, һәм мин аларны кадерләп саклыйм ди Гүлназ Сылтанова. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda tanılğan яшь җырчы Гөлназ Сылтанова. Һәм инде бик күп радио dinləyicilərini кызыксындырган сорау Гөлназ сагыну җырының тулы тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннән көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда. Йолдызларга үрелсә дә буем, тамырларым җиргә бәйләнгән, сисмәләрнең серле челтерәве, мин җырлыйсы җырга әйләнгән, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда. Туган өем ничек рәхәт миңа, барлыгыңны гына белсәм дә, сиңа кайткач мин гап-гади балам, кем булсам да кая йөрсәм дә, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә яңан аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам һаманда. Бу арада әниләр темасына күп кенә җырлар иҗат иткән Фирдус Тимаев әлеге бәйрәмне бер дә игътибарсыз калдырмый. Әниләр ул изге җаннар, аларны кадерләп, саклап торырга кирәк. Һәм бу көнне әнимнән тыш апа-сеңелләремне һәм тормыш иптәшемне дә котлыйм ди җырчы.
Üçüncü orында язмыш тиеннәре җыры белән Фирдүс Тимаев. Гадигіне түгел, менім сүйген ярым, әйтерсің ілі, шәшек бәйлеме, ақлық сафлық шешкен, шушы шешек білен, язмышымны бірге бәйледім, күңелімде бары, шишме ағышлары, оның гына маңлы тауышы, керек түгел миңа, башқа güzellerde, керек түгел шетілер язмышы, шишілмәсін иде, yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Yaxşıdan da yaxşı табылыр deyip dağı Яңа хислер эзли башыламам Бірге бәйләп қойған язмыш тиеннәрен Бір қайшанда сүтіп ташыламам Рәхмәт язмышыма, сені тапқаныма Еррәгімнен шыға жырғына Сенің исеміңні жырға қошам инде Қайта-қайта яшілігі языма Шишілмәсін иде yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Şişilmesin ide yazmış diyenlere in yaratkan köşen bulganına siyen yarın bilen jirde yaşayken belki düze taşıp tırganına Gadigine tügel Минем сүйген ярым, әйтерсең біле, шәшек бәйлеме, ақлық сафлық шешкен, шушы шешек білен, язмышымны бірге бәйледім. Илвинның социаль шелтерләрен күзәтеп барган тамашачыларыбыз беләдер. Илвинның Раяна исемле кызы бар. Кызымнан балалар бакчасына йөргәндә бүләккә төрле рәсемнәр, открыткалар алайдым. Хәзер инде Раяны 1нче класста укый. Менә мәктәптән инде бүләк кайтыр, әлегә анысын белмим ди җырчы. Ә үз әнисенә килгәндә җырчы аңа гадәттә бары тик хатын-кызларга гына кирәкле әйберләр бүләк итә. Түзәйкән йөрәк, түзәйкән моң зарына олы сагышына
Tapqaş qına yoğaltqanına da yolğışlarga tırgan yazmaşına Tuza yürek, tuza min işlesin son Ulu bitemele, özünün bir yaşlasın Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina, deşmesin Tuzayken yürek, tuzayken Abanırga jitken şaklarında Sırlarını jiller taratqanda Sin bar bir anı yaratkanda Tuzay yürek, tuzmin işlesin son Ulu bitemele, özünün bir yaşlasın Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina, deşmesin Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina, deşmesin Tuzay yürek, tuzmin işlesin son Ulu bitemele, özünün bir yaşlasın Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina, deşmesin Tuzay yürek, tuzmin işlesin son Ulu bitemele, özünün bir yaşlasın Dizginlerim şartılap üzülgende Yürek deşemina, deşmesin Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов берсеннән-берсе матур ике кыз тәрбияли. Гаилә башлыгы Булат Бәйрәмов кызлары белән бергә әниләр бәйрәме көнне Ләйсәнгә сюрприз ясыйлар икән. Ләйсәнгә кызлары шулай ук төрле открытка, рәсемнәр дә бүләк итәләр. Менә шулай позитив һәм җылы гаилә учагында уза Ләйсән Гимаеваның әниләр бәйрәме. Без Ләйсәнне һәм Булатны чын күңелдән беренче урыннары белән котлыйбыз һәм аларның соң мәртәбә дип исемләнгән җырларын тыңлыйбыз. Рахмет. Тәмле булган. Кайчан син үзең ашарга пешереп, өстәлләр әзерләп, миңа романтика ясыйсың? Соң мәртәбә гашык булдым бугай, соң мәртәбә йөрәк яныр күк. Синең генә назлы мәхәббәтең җан
мәхәббәтем шулай сайладым. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә, соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Күзләр күзгә карап бер-береңне сөеп яшәүләргә ни җитә. Соң мәртәбә татлы хисләр белән янсын безнең йөрәк көймичә. Соң мәртәбә соңгы тукталышта мәхәббәтем сиңа тукталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Сине күргәч кенә йөрәгемне соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Соң мәртәбә гүя уталды. Шулай итеп, дуслар, без музыкаль бейеклек хит парадының баскычларын билгеләдек. Һәм инде саубуллашыр алдыннан янәдән барлык әниләргә рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. Бу дөньяда булган һәрбер әни сәламәтлектә, тынычлыкта һәм балалары өчен горурлыкта яшәсен. Һәм әлеге матур нотада мин, Ранил Нуриев, тапшыруыбызны тәмамлыйм һәм киләсе очрашуларны көтеп калам. Пока.